Алексей Навальныйның Новичокның бер төре белән агулануы турында хәбәрне ишеткәч, кичә Германия хакимиятләре шундый хәбәр биргән иде. Беренче уегыз нинди булды? Конечно, урысча әйтмәшләй, бик шат түгел булмадым, бик хәтәр нәрсә бит ул. Навальныйны жәлләп куйдым. Аннан соң үземнең шуны шушы нәрсә белән гомеремне бәйләнгәнгә тагы бер офтанып куйдым. Менә шулай һәрвакыт шулай иттереп сызланып алам. Аннан соң инде как профессионал буларак журналистларга җавап бирергә тырышам. Үземнең бурыч дип уйлыйм инде. Әгәр мөмкин булса, миңа мөрәҗәгать итмәсләр иде. Шуңа күрә мин менә шулай үземә шундый йөкләмә алдым инде, шуны алып барам. Вил абый, бу сез новичокны инде яхшы беләсез, нинди төре булырга мөмкин? Чөнки аның ниндидер төре дип әйтәләр, аның шундый төрләре бармы? Әйе, мин бик күп әйткәч, башта архивны карагач, үземнең хәтерләрне шундый нәтиҗәгә килдем инде. Бу вакыйгада новичокның бер төре матдә 261, А 261 дигәне кулланылырга тиеш булган. Мөгаен, шул кулланылган. Ни өчен дигәндә, бу 261 ул уже ни каты матдә. Шу аны порошокка әйләндерергә була. Ул бик зәһәрле. Билгелеләргә караганда берничә мәртәбә агулырак. Аны инде бер кешене үтерергә бер 10 миллиграмм да җитә. 10 миллиграмм да күп әле ул. Менә шундый бик зәһәрле нәрсә. Күрәсең, аны шул чәйгә кушканнармы, аны чәй пакетына салыпмы, ну, төрлечә. Ул 10 миллиграмм бит инде ул, ну, запас белән бер 20 салсалар, аны күрү дә бик кыен. Без нидә аналитический ниләрдә, бизмәннәрдә үлчәгәндә ул аны беләбез инде. Андый матдә, андый ниләрне, матдәләрне. Шуңа күрә төрлечә шулай булгандыр. Минемчә, аннан соң ул чәйгәме, суга кушылгачтан, күрәсең, нигә инде ашказанына туп-туры барып кергән. Вот. Шуннан соң шулай менә агуланып шундый картина инде. Шуңа күрә ул, күрәсең, тирә башка кешеләргә куркыныч булмаган, менә Скрипальдә башка кешеләрне дә агулаганнар. Чөнки аларның агулары аларның ни кулларында, ни ул тиреләрендә булып инде башка кешеләргә дә йоккан. Ә монда ул андый нәрсә булмагач, мин шундый нәтиҗәгә килдем инде. Күрәсең, ул нигә инде ашказанга туп-туры барып кергән. И Навальныйның организмы ничектер инде шул как бы дегазатор дигән ошап шулай яфалана. Шул төре кулланылган дип уйлыйсыз инде һәм Русиядә, димәк, алар иркенрәк эшли алган, башка кешеләргә зыян китерә алмаслык итеп. Шулай, шулай дип үзләрен башта инде ул оператор или кем, кем шуны куллана, иң башта бит үзене турында уйларга тиешле. Ну, ул әгәр кешене өйрәткәннәр икән, укыган икән ул, ул үзен тот, үзе үзен тота белә. Андый эшкә зур эш, минемчә, ниләр, ысуллар кирәкми. Ну, шулай әйткәннәр инде. Ул ниләр, матдәләр менә күп кешеләр язып чыкканнар, имеш, әллә кайчан 30 ел элек синтезировать иткәннәр, аны ясаганнар, хәзер инде бозылып беткән, тегеләй дә болай. Менә мин шуны әйтеп әйтәсем килә ниләргә, тыңлаучыларга, укучыларга бит конвенция, халыкара химик коралларны тыю конвенциясе буенча легально мөмкин эшләргә нигә фәнни эзләнү институтларына. Аларны дәвам итәләр. Легально. Бу нидә шундый бер җәтмә салып калдылар бу нидә. Миңа каршыем конвенциядә. Шуңа күрә Госнефть, минем институт, аның белән ул канунча кулланып эшләргә тиеш. Аларны ул синтез ясый ала, аларны алар төрлечә, төрлеләрен төрле тәҗрибәләр белән эшләргә ни рөхсәте бар. Аны эшләве профессионаллар өчен, галимнәр өчен зур эш түгел. Ул эш дәвам итә, кызганычка каршы. Менә Госнефтька санкцияләр салдылар. Бик каты итеп ябып куйсалар да бик шәп булыр иде ул институтны, Алланың каһәре нәрсә ул. Вил абый, ә бу агу организмга ничек тәэсир итә һәм Навальныйга, аның киләчәгенә, ул аның организмына ничек тәэсире була ала? Ул бик дәһшәтле начар нәрсә. Менә организмда шундый безнең бар ацетилхолин дигән бер матдә. Ул шушы безнең нидән, баш миеннән безнең функциональный органнарны сигналлар җибәрү буенча җаваплы. Ул шулай сигнал булган саен шундый, менә шундый ул ацетилхолин шулай аларны ничектер менә үзе аркылы үткәрә инде, как трансформатор сымак. Әнә шуны ул блокировать итә. Бу агу шуңа ябышә дә, бу ацетилхолин башка бернинди дә эшләй алмый, химический нитәлмәй, реакция ясый алмый. Шуңа күрә хәзер әйбәт бу ниләр безнең аның органнары, функциональный мускуллар, күзләр, бөтен күп нәрсә белән ниләр баш миенә тоташмый алар. Үзләренчә калалар да, шуннан инде как менә нидән акылдан шашкан мотор сымак на износ. Конвульсияләр, сукырлык, бөтен нәрсә шундый нәрсәләр барлыкка килә. Ул озакка дәвам итәме? Исән калса, Навальный ул эшләрлек хәлдә була аламы? Миңәргә андый менә эшләрлек шулай яңадан шушы терелгән мисаллар билгеле түгел. Ул кем дигәндә инвалид булып калачак. Ягъни Навальныйны инде сәясәттән, әгәр дә бу чыннан да шул агу булса һәм чыннан да шулай тәэсир итсә, аны инде сызып ташларга буламы сәясәттән? Әйе, ну анысы инде чыннан да инде, чөнки Бундесверның бит инде аның бик оборудованиелары, детекторлар, ниләр, хроматомоспектрометрлар көчле. Анда Англия сымак аны декодировать иткәннәр, тапканнар, расшифровали. Значит, бу нитмәй инде, аны икеләнү юк монда. Шуңа күрә Навальныйның язмышы кызганычка каршы бик шундый ни кызганыч инде шундый. Кызганыч каршы бик әйбәт түгел. Вил абый, нигә моны алман табиблары тапкан, ә Русиядә, Омскида табиблар бер нәрсә дә таба алмаган һәм бу тоткарлау аны ничәдер көн анда җибәрми тордылар Германиягә, ул ничектер аны яшерү тырышлыгы белән бәйле була аламы яки алар аны табырга теләмәгәнме? Ну, шунысын әйтәсем килә, Омскида андый ни хроматомас көчле зур хроматомоспектрометр ул бик кыйбат, миллионнан артыгы әле минем заманда, хәзер инде ул үзегез беләсез инде бер биштән 5 миллионнан әз түгел. Шуңа күрә мин бик икеләнәм анда Омскида андый приборның барлыгына, ул юк. Аннан соң бит аны ул прибор булса да, бер ике кеше, өч кешене тотарга кирәк. Зур профессионаллар, алар эшләргә тиеш. Өзлексез, шул вакытта гына ул прибор эшли. Армиядә андый мөмкинчелек бар. Ә бу госпитальләрдә инде гади госпитальләрдә андый нәрсәнең булуы бик икеле. Алар юклар. Мәскәүдә бардыр, Мәскәүдә бар. Булырга тиеш бар анда, әлбәттә. Әмма ләкин ну бит инде бу акт дәүләткә бәйләнгән. Дәүләт мөмкинлек бирә микән дөрес информация бирергә? Менә монда шундый зур сорау. Ә агуның эзе организмда озак каламы, менә тотырлык, табып алырлык итеп? Бик озак барадыр, чөнки менә бит минем дус Андрей Железняков агулангачтан заманында шушы новичок белән бик озак этләнде, бер өч еллап аны тырыштылар инде дәваларга. Әйбәт кенә булган вакытлар да булып алды, әмма ләкин барыбер шуңардан инде вафат булды. Этләнде, этләнде дә, шуның белән вафат булды. Димәк, ул утыра. Без аны белмигән, белмәгән идек. Менә хәзер шундый кызганычка каршы шушы тәҗрибәләр алабыз инде. Менә хәзер шушы кешеләрне агула. Мин соравым ни турыда иде? Ягъни бу алман белгечләре менә ничә көннән соң тап, аның эзен тапканнар, шул новичокның бер төре дип, икеләнүсез шул икә, шул дип әйтәләр бит. Ягъни аны ачыклап буламы, шул агу бу чыннан да шул агу булган берничә көннән соң ул Була, була, эзе. була. Була. Әйтеп торам бит инде. Ул бик ни көчле шундый инде прибор, хроматоспектрометр. Инде урысча әйтәем инде, большого разрешения. Шуңа күрә була. Тәҗрибә күрсәтте нидә дә, Скрипаль өендә дә, Скрипаль агулануында да күрсәтте, аны була. Хәзер менә тәҗрибә күрсәтә, агулагач, барыбер табырга була. Тоттылар Омскида, күрәсен, ул үзеннән үзе бетәр дип. Мин аны уйлаган идем инде. Күрәсен, кулланганнар шушы нинең 261-нең 242 икән, 200 А 242, 261 түгел, А 242, менә ботап бетерәм инде ул. Шуның неен тоз рәвешендәгесе. Тоз рәвешендәге шулай әкренләп итә. Гидролиз барлыкка килеп, шулай нитә инде, җимерелә бу матдә. Шулай караным. Бәлки шулайдыр. Көткән инде бик әз булгач, имеш, аны кеше таба, башкалар таба алмый. Таптылар менә шулай. Вил абый, бу һаман да шулай да бу бик сәер агулау очрагы, чөнки я аны агулап теге шунда ук үлерлек итеп агуламаганнар, яки аның әз генә агу биреп ул соңрак әкренләп әкренләп үлерлек итеп тә агуламаганнар, ягъни 2 көннән, 3 көннән аны Германиягә озатып, ул шунда ук үлгән булса, аны Германиягә җибәрмәгән дә булырлар иде тикшерелүгә, яки ул әкренләп үлсә дә ул сизелмәс иде. Менә ничек уйлыйсыз, ни өчен шулай эш иткәннәр икән? Күрәсең, максат үтерү булмагандыр. Бу, чөнки бу агу ул бик хәтәр, бик дәһшәтле. Үтерергә, үтерергә кирәк булса, бер ике тапкыр, өч тапкыр күбрәк доза бирсәләр, бер сүзсез анда үтерәләр иде. Күрәсең, шундый максат булган. Үтерә бу һичшиксез. Ягъни исән дә калырлык, эшли дә алмаслык итеп эшләгән. Әй, әй, менә шуның өчен әйбәт. Ну, бит ни, менә шушы кеше үтерүчеләр дә мазарда кешегә ташлангач, кеше исән калса, уже икенче статья, чем үтерү. Менә шундый нәрсәләр. Мин шулай дип уйлыйм. Максат үтерү булмаган. Хәзер аны Россиянең чем ул диверсантны да үтерүче дип әйтеп булмый. Ул покушался диләр инде, янәсе. На убийство. Чынлыкта нәтиҗәсе барыбер шул сәясәттә инде. Шулай, әмма ләкин канун буенча икенче төрле алар карыйлар. Үтермәгән санала. Әйе, әйе. Вил абый, ә менә бу новичок агулары соңгы елларда Русия камилләштермәде микән? Ул сезнең ул турыда мәгълүмат юкмы? Чөнки ул бит инде бик күптәнге агу, ничә ел элек эшләнгән, хәзер 30 ел элек булып чыга инде, әйе. Соңгы елларда ул тагы да камилләштерелергә мөмкинме, ниндидер яңа төрләре? Бер, бер сүзсез мөмкин. Чөнки әйттем бит, менә кызганычка каршы халыкара шушы конвенция химик коралны тыю буенча ул андый мөмкинчелекне бирде. Фәнни тикшерү институтлар фәнни тикшерүләре рөхсәт итте. Алай гына түгел, 200 килограммга якын төрле матдәләрне, агулы матдәләрне запаска җыярга була. Менә шушы ни буенча, конвенция буенча. Мин аңа бик каршы булдым иң баштан бирле. Бу конвенцияне ратификация ителергә дә каршы булдым Америкага килгәч тә, әмма ләкин бик каты шулай иттереп мине ниткәч инде, үгетләгәч, нишләтәсең, чит илдә шундый йомшаклык күрсәтеп риза булдым. Менә әле үкенәм шуңа. Бу агуны Русиядә каян алып була? Ниндидер галимнәр, белгечләр үзләре өй шартларында ясап сата аламы? Бу мөмкин түгел. Андый бу бик зур профессионалларның шундый зур мәктәп, гыйльми мәктәп җимеше. Болай булмай. Чөнки бөтен шул шартлар ул чында да ни менә техника безопасности. Аннан соң мәктәп булырга тиеш. Ул тотта эшләргә нидән китаптан күрдең дә формула юк, алай булмай. Ә белгечләр менә үзләре шуны эшләгән кешеләр яки үзләре ясап, яки урлап алып чыгып сата аламы, яки ул урлап алып чыгу мөмкин булган, Ринг урлап алып чыкты. Ул минем бер таныш алай, якын таныш. Профессор Ринг Юрий. Но аннан соң бу каналны яптылар. Әйтә алмыйм, моны ничек булу, ну, мөмкин түгел алай. Бик сирәк була торган эш. Бу дәүләт контролендә инде, димәк. Дәүләт контролендә, эш хәреф контролендә. Хәрефнең башын кисерләр ату. Алай бер тапкыр ни булса, хата булса, икенче тапкыр хата ясамаслар. Вил абый, менә мондый агулаулар инде элек-электән, элек-электән дип күп тапкыр булган нәрсә. Менә бу Навальный очрагыннан соң Көнбатышның реакциясе ничек булыр? Элеккеге кебек булырмы, катырак реакция була аламы, ничек уйлыйсыз? Хәзер инде реакция артыннан реакция бара, санкция артыннан санкция бара. Әмма ләкин ул хәтле түгелдер, чөнки менә хәзер кабатлагач, димәк, бик зур игътибар бирмәйләр андый нигә. Юк бар санкцияләргә, алар бик йомшак санкцияләр. Бик каты санкция бирсәләр, бу эшкә бармаслар иде дип уйлыйм.